Тындыр-тындыр-тындыран мәшінің йырты болған. Тәләзәләре буялған, уйып рәсем ясалған. Бик матур ишек алды, койма белән тотылган. Безнең әкиятыбыз шушыбай йорт турында. Мияу, мияу, мин песик, мин ангор takımından kimlerimde gülcür sif. Alkalarım altınay, matur kinetiyen, minin bir matur diyen. Minin matur yubırkı, minin matur bay, eyem. Ay, kumda şakı. Ho, min et. İsmim benim Abbay, Pesi, Köşe, Çay, Eşet, Üzüm, Matur, Yırtım, Bay. Eyde Abbay, Kız, Uster, Şey, Eş, Yine çek, Veremek. Горела, зонтик бар, нишаба, суда батып келдік біз, зинхар, шерігі. Әйде, біз кәтәш білет, жүргірдік шықты, бекірек-керек, шақ келдік, кіт-кідік. Өзігіз тұсылар түрге, мен шат сізіне көріге. Тәмле итеп шәй ішәләр, сөйләшәләр, көлешәләр. Шул чак ишекне шакып, муенга барабан тагып, куян сикереп керә. Кем яшыйсы бу өйдә? Сикереп килдем миндә. Мин куян барабанчы, чәй эчеп сыйлагыччы. Барабан калам, куннакка барам, яна дошылым белән, сәйсеп алам. Әйе, көрәйдә куян. Синачна я куян, мин музыка яратам, сыйлыйм сине ашатам. Кем керим әле, кем синде бар күрим әле. Син кунак яратасың, бик тәмле ашатасың. Шәй бар, белеш һәм чәк-чәк, әйдә белкәк, үштергә. Бергәләшә эчик чәй, без сине шат күрергә. Эх, мин яратам, күбрәк тавык ашарга. Ай, мин куркам, каякына күчәргә. Курыкма, тавык кушым, баргыз да ишетсен, мине матур инде, кусал түгім бәргімде. Әйдәгез әле бергә, мында чыгып бирге.
Шулай вакыт тиз үтте. Менә кич килеп җитте. Кунаклар саубуллашып, иләргә кайтып китте. Нинди матур синең йөр, нинди бай. Бик каты кунак булдык. Без шулай. Зур рәхмәт Песи сиңа. Песи калды бер үзе. Бик арды ул, тизрәк ятты. Инде йомыла күзе. Шул чагында яңа миштән бер күмер сикереп төште. Башта яндырды келәмне, аннан югарга менеп, түшәмдә тишек тиште. Пожар, янгын. Песинең ие яна. Песи йөгереп чыкты да, уңга да сулга чаба. Бәлә килде барсына. Песинең йорты яна. Менә әтәч табу белән бер чиләк су китерә. Менә төлке бер тас тапкан, утка суны сиптерә. Менә Акбай лейка белән сибеп утны сүндерә. Менә куян барабан кагып хәбәр бирә күршегә. Ах, дуслар, рәхмәт сезгә. Сундырдык утны бергә. Инде мин шуны карармын, ишекләремгә бармын, игътибарлы булырмын, утны карап торырмын. Зинһар, бик сак булыгыз, утны карап торыгыз. Игә бәлә килмәсен, безнең янда йөрмәсен. Менә шундый хәл булган безнең Песи өендә. Дуслары әйбәт булган, китмәгән бер көндә. Бөтенесе булышкан, барысы су ташыган. Килгән янгын машинасы хәтта аптырап калган. Менә нинди дуслар булар, кыскасы алтын уллар. Үзен нинди дуслар шундый, онытма шуны, яме.